Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Мөхтәрәм кардәшләр, Әссәләмү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, сезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Аллаһы Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы җыелышуларыбыздан файдалы вәгазьләр тыңлап, файдалы гыйлемнәр алып, һәр барчаларыбызга да, сөйләүчегә дә, тыңлап торучыларга да файдалы гыйлемнәр алып, аннарысын файдалы гамәлләр кылып яшәүләрне насыйп итсә иде. Чөнки, җәмәгать, кыямәт көнендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безнең барыбыздан да биш нәрсә хакында сораячак. Без аны яхшы белергә тиешлебез. Без монардан беркая да качып котыла алмыйбыз. Кабердә баштан өч сорау биреп сорыйлар бездән. Раббың кем? дигән сорау, беренче, икенчесе, пигамбәрең кем? Өченчесе, динең нинди дин дигән сораулар. Бу сорауларга да җавап бирергә әзерләнергә тиешлебез без бу дөньяда. Ничек иттереп укучылар, студентлар ЕГЭга ничек иттереп тырышып-тырышып төн йокыларын калдырып, бөтен нервыларын түгеп, Хәтта күз яшьләрен түгеп әзерләнәләр. Менә без, җәмәгать, менә шушы бердәм бер ахирәт көненә әзерләнергә тиешлебез. Аллаһ Тәгаләнең имтихан бирә, Аллаһ Тәгалә каршында имтихан бирәчәк көннәребезгә әзерләнергә тиешлебез. Ахирәт көнендә биш төрле сорау Гомереңне ничек уздырдың? Гомер бөтенләй соралачак. Икенчедән, соралачак, яшьлек аерым урында тора. Яшьлегеңне ничек уздырдың? Ни өчен? Чөнки адәм баласы яшь вакытта бик көчле була. Нәфесе бик көчле була. Тыелырга бик авыр була яшь вакытта. Картайгач, хәлең беткәч, күзең күрми, колагың ишетми, бөкреләрең чыга башлагач, башыңнан зиһенең тарала башлагач, гөнаһ эшли алмый башлагач, анда инде әллә нинди бик файда күренми. Анда инде кеше теләр-теләмәсә дә, теләсә-теләмәсә дә мәҗбүр була гөнаһны ташларга. Ә менә яшь вакытта ташларга, Йосыф галәйһиссәлам шикелле. Яшьлегеңне ничек уздырдың? Аннары байлыкны каян алдың? Акчаны каян алдың? Аллаһ Тәгалә сорый. Каян алдың акча? Ничек эшләдең? Хәләл юл беләнме, харам юл беләнме? Сораячак Аллаһ Тәгалә. Аннары соң шушы алган акчаңны, шушы малыңны кая тоттың? Нинди урыннарга тоттың? Бу дүртенче сорау. Һәм җәмәгать иң менә бая әйткән сүзгә кире кайтып, нинди гамәл кылдың дип сораячак Аллаһ Тәгалә. Ва маза гамила фима галима. Белгәннән соң, ягъни гыйлем алганнан соң, университет бетергәннән соң дигән сүз түгел, җәмәгать. Менә сез хәзер карыйсыз икән, менә ул мин дә анда керәм, мин нәрсә сөйләдем, гамәл кылдыммы шуның белән? Сез тыңладыгыз, шуның белән нинди гамәл кылдыгыз? Тыңлаганнан соң дип әйтеп, сез хәзер бит инде тыңлыйсыз да, беләсез, белдегез, әһә, бу әйбернең ярамаганлыгын, һәм бу инде белүгә керә, һәм шул инде белгәннән соң адәм баласы Аллаһ Тәгалә каршында аннары соң җавап бирәчәк, Нинди гамәл кылдың? дип сораган вакытта, менә мин шушыны белдем дә, шуннан соң шуның белән гамәл кылдым дип әйтәчәк инде. Әгәр дә гамәл кылмаган булса, белдем дә, белеп кенә калдым, гамәл кылмадым дип әйтәчәк. Бусы инде бик начар. Шуңа күрә, җәмәгать, белүче кеше ул, белүче кеше Коръәнне бөтенләй яттан белсә дә, бик яхшы гарәп телен белсә дә, бөтен диннең бөтен хөкемнәрен белә торган булса да, әгәр Аллаһ кушканнарны үтәмәсә, аннары Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең нәрсәләрнең өйрәткәнен белсә дә, аннары үтәмәсә, бу гыйлемнең бернинди дә файдасы булмый. Шуңа күрә без Бик җитди булырга тиешлебез. Белдек икән, ул инде гыйлем алдың дигән сүз. Аллаһ Тәгалә кая дипломың бармы дип сорамаячак кыямәт көнендә. Ничә ел укыдың, ник биш ел гына укыдың, ник ун ел гына укыдың дип сорамаячак. Менә моны белгән идең, ник үтәмәдең дип сораячак. Менә без монарга ничек җавап бирәбез? Менә без моны яхшы аңларга тиешлебез. Инде бүген җәмәгать Фатиха сүрәсенең тәфсирен дәвам итәбез һәм инде бүген иншаллаһ тәмамларбыз. Чөнки инде Рамазан аебыз да керә, иншаллаһ кояш баеганнан соң инде көтеп торабыз. Иртәгә кояш баеганнан соң уразабыз керә, Рамазан аебыз керә, рәхмәт ае керә. Аллаһ Тәгаләнең зур бер кунагы килә, бик зур күчтәнәчләр белән. Күпме булдыра алган хәтле без аннан алырга тиешлебез. Мәсәлән, мин аны чагыштырам шушындый бер зур кибет, әлбәттә, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый Рамазан аен, ләкин мин аны чагыштырам бер зур бер кибет белән, әйтик, супермаркет белән чагыштырып була Рамазан аен. Һәм менә дөньяда да шушындый вакытлар була, кибетләрдә ачык ишекләр көне буламы инде ул, ләкин бер нәрсәсез, сумкасыз, капчыксыз, рюкзакларсыз кереп, кем күпме булдыра ала, шул хәтле әйбер алып чыга ала дигән шушындый нәрсә игълан итәләр инде. Һәм шушында инде кешеләр бер-берләрен таптый-таптый, бер-берләрен күрмичә, сугышып, талашып, кибеттәге бөтен әйберне җыештыралар. Кайберләре инде изүләренә дә тыга инде ул әйберләрне, кесәләренә дә, кочаклый да, коела да, коелгач тагын ала, шуның өстенә тагын алмакчы була. Ләкин менә җәмәгать Рамазан ае килә, шушы Аллаһ Тәгалә әйтә, алыгыз ди, күпме телисез шуңа алыгыз ди шушы айдан ди. Алыгыз ди. Мөмкин кадәр күбрәк алыгыз ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә: "Иза җаа Рамадану э, футихат абвабул җәннә". Рамазан ае килде, җәннәт ишекләре ачылды. Бу нәрсә дигән сүз? Бу ачык ишекләр көне дигән сүз. Кер җәннәткә, ягъни җәннәткә керә торган бөтен гамәлләрне кыл. Вә гулликат әбвабун нар. Җәһәннәмнең ишекләрен Аллаһ Тәгалә ябып куя һәм ачылмый. Ачылмый. Һәм ди шушы Рамазан аеның ди һәр көнендә ди, һәр төнендә Аллаһ Тәгалә җәһәннәм газабыннан азат итә кешеләрне. Бу нәрсә дигән сүз, җәмәгать? Амнистия. Дөньяда вакытта президентлар амнистия игълан иткән сыман, Вәлилләһил мәсәлүл әгълә, Аллаһы Тәгаләнең белән, әлбәттә, чагыштырырга ярамый, Аллаһы Тәгалә иң биеклектә, ягъни бу чагыштырмалар белән туры да килми, ләкин аңлатыр өчен инде шушылай мисаллар китерсәң инде аңлашылырга тиеш. Аллаһы Тәгалә азат итә шушы Рамазан аенда күп мин мөселманнарны, хата гөнаһлыларны Рамазан аенда. Һәм Рамазан аенда бер кычкыручы кычкыра ди, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Эй изгелек эшләүче, эй изгелек эшләүче, шатлан, ягъни сиңа бу форсат. Эй начарлык эшләүче, эй начарлык эшләүче, тукта начарлыгыңнан. Ягъни тәүбә итәргә Аллаһ Тәгалә форсат бирә безгә шушы айда. Аллаһ Тәгалә ил-көн тынычлыгында саулык-сәламәтлек, җан тынычлыгы белән шушы шәриф Рамазан айларын аен каршы алып, саулык-сәламәтлек белән ураза тотып, телләребезне дә, колакларыбызны да, күзләребезне дә, кулларыбызны да, аякларыбызны да, нәфесебезне, ашказаннарыбызны, бөтен тәнебезне шушы айда ураза тоттырып, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешүләр насыйп булса иде. Җәмәгать инде бүген шушы Фатиха сүрәсенең ничәнче аяте була? Бишенче аяте һәм инде алтынчы аятләре була. Алтынчы һәм җиденче аятләре була инде. Төрлечә килә. Бүген Иһдина сиратал мустаким дигән аятны өйрәнербез иншаллаһ. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким. Аллаһ Тәгаләдән намазга баскач, намазның һәрбер рәкәгатендә Иһдина сиратал мустаким дип дога кылып Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, ялварабыз. Моны бөтенебез дә белергә тиешлебез, нәрсә сораганыбызны. Һәм җәмәгать, әгәр дә без шушы доганы кылабыз икән, Раббым, безне туры юлга сал, безне, безне туры юлга керт, адаштырма безне дип сорыйбыз икән, димәк, без хәзер туры юлның нәрсә икәнлеген белергә тиешлебез. Һәм туры юлдан адаштырып җибәрә торган әйберләрне дә белергә тиешлебез. Димәк, үзебез сорагач, үзебез аннары соң сәбәбенә керешергә кирәк. Без Аллаһ Тәгаләдән бит хәзер сорыйбыз гарәп телендә. Кайбер кеше Иһдина сиратал мустаким дип намазда дога кыла, ләкин ул аның мәгънәсен белми. Ләкин үзе белә торып, Үзе белә торып, аңлаган өстенә, туры юлдан үзе чыгып китә. Ни өчен, җәмәгать, намаз укыган кеше туры юлда булырга тиеш бит инде. Ләкин, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә һәрбер намазның һәрбер рәкәгатендә сорарга куша, үзе сорарга өйрәтә, Иһдинас сиратал мустаким, безне туры юлдан йөрет, дип әйтеп сорарга кушкан. Нәрсә ул туры юл? Туры юл, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең туры юлы, беренчедән ул туп-туры, мустәкыйм, һәм киң, тар түгел, рәхәтләнеп барырга була. Тар түгел. Һәм ул якты, нурлы, Аллаһ Тәгалә нурландырган. Менә әгәр юлдан барсак, юл кырыйларында яктыртып тора торган прожекторлар булса, нинди рәхәт һәрберебезгә. Һәм беребезгә дә тар юллар ошамый. Әйтәбез, ничек, ник икән һаман киңрәк юллар салмыйлар икән, дип әйтәбез. Киң юл булса, рәхәтләнеп барасың. Аллаһы Тәгаләнең юлы киң. Бу сират, сират дигән сүз, юл дигән сүз. Аллаһы Тәгаләнең юлы. Ул Тәфсирдә ничек килә, сират ул ислам дине. Аллаһ Тәгалә безгә ислам динен бирде. Бу туры юл. Ләкин анда кереп чыгып кына йөрергә ярамый. Үткән дәрестә без аңладык, Хаҗ сүрәсендәге унберенче аять, кайбер кеше ди, гыйбадәт кыла Аллаһ Тәгаләгә ничек? Шик белән, шикләнеп кенә яки кырыйда гына ошаса керермен, ошамаса чыгып китәрмен дип әйтеп. Кайберсе ишекне ачып, башын гына тыгып карый, караган сыман. Ошаса керә, ошамаса кире чыгып китә. Бу, җәмәгать, алай булырга тиешле түгел. Сират ул Аллаһ Тәгаләнең тугры, дөрес, якты булган юлы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә аны үзе аңлаткан бер хәдисендә, бу, бу хәдисне җәмәгать имам Әхмәд китерә. Имам Әхмәд һәм имам Тирмизи, бу хәдис сахих. Аллаһ Тәгалә ди, мисал китерде ди. Мисал китерде. Моны пәйгамбәребез әйтә. Аллаһ Тәгалә үзе мисал китергән. Сират, юл белән. Безгә Аллаһ Тәгалә күрсәткән юл, юлга мисал китерә. Аллаһ Тәгалә үзе мисал китергән. Ничек? Ул ди, туры юл. Күз ал, җәмәгать моны күз алдына китерергә кирәк. Моны йоклап утырып кына әкер, җиңелчә генә тыңлап, әһә шулай икән дип тыңлап утырырга түгел. Җәмәгать, әйдәгез күз алдына китерик. Туры юл, Аллаһ Тәгалә сызган туры юл. Без бит сорыйбыз, туры юлдан йөрт безне дип. Җәмәгать, әгәр рулеңне ычкындырсаң, әзрәк шундук барып төшәсең кюветка. Бетте. Үлемең дә шунда булырга мөмкин, Алла сакласын. Шуның шикелле, туры юлдан барган вакытта, җәмәгать, анда уяу булырга кирәк. Туры юл һәм ике якта, ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, ике якта стена, ди. Стена. Күз алдына китердегез. Туры юл һәм ике якта стена. Барасың, стеналар. Ахырга хәтле. Һәм шушы стеналарда, ди, ишекләр, ди, ишек. Ишекләр ачык. Ачырга да түгел, ишекләр ачык. И ачык ишекләр. Һәм менә шушы ишекләргә пәрдә корылган, ди. Ягъни корылып куелган пәрдә. Күренми дә үзе, ләкин нәрсә бар икән дип карыйсы, карыйсы килеп тора шушында. Керәсе дә килеп тора, карыйсы да килеп тора шушында. Менә туры юлдан барган вакытта уңга, сулга карамыйча туп-туры барырга кирәк. Бу юлның, ди, башында, ди, юлның башында кычкыручы, ди, әйтә, ди, Керегез, әй, кешеләр, ди, барыгыз да шушы туры, киң, матур, якты булган юлга керегез, дип кычкырып тора, ди, бер кеше шушы юлның башында. Һәм инде шушы юлның Өстендә кешеләр барган вакытта, әгәр дә бара торган берәр кеше шушы ачык ишек янына килеп, пәрдәне күтәрепме, ачыпмы, әгәр керергә җыенса, ди, шушы вакытта бер өстән бер кычкыручы кычкыра икән, Вайхәкә, лә тәфтәхһу! Кайгы булсын сиңа, ягъни бу эндәшәсе шулай, кайгы булсын сиңа, ул ишеккә кермә! Кер, әгәр дә ишекне ачып карасаң, андагы җәмәгать кызыктыра торган соблазн, андагы кызыктыра торган әйберләрне күреп, ягъни харам. Димәк, аңлаганбыздыр инде, бу ишекнең теге ягында харам. Ишекләр дидек, бер генә ишек түгел. Юлның юл буенча гел ишек. Кычкыра теге өстәге кеше. Ачма! Ача күрмә! Әгәр ачсаң, керәсең! Һичшиксез керәсең! Җәмәгать, керсәң, аннарсын чыга алмаска мөмкинсең. Нинди ишек ул? Исерткеч ишеге. Урлау юлына баскан кеше котыла алмый тиз генә. Икенче, бу икенче ишек. Наркоманнар ишеге. Дүртенчесе бик әшәке, бик куркыныч, үзенә җәлеп итеп тора торган зина ишеге. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Коръәндә зина кылмагыз дип әйтелмәгән. Зинага якын килмәгез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу ишек, менә бу ишек. Әгәр ул ишеккә янына килеп, әгәр ачып карадың икән, ул сине анда сөйрәп кертәчәк. Анда якын килмә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва ла тәкрабу. Карагыз, җәмәгать, бүгенгесе дөньядагы, хәзергесе вакыттагы элек пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бөтенләй күрмәгән Ишетмә, ишетмәгән, Аллаһ Тәгалә белгерткән әйберләрне ахырзаман алдыннан булачак әйтеп калдырган. Без, җәмәгать, ахырзаман алдындагы өммәт пәйгамбәребезнең, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ул әйткән нәрсәләрнең бөтенесен дә күрдек, күрәбез хәзергесе вакытта. Бөтен җирдә зинага өнди торган, хатын-кызны товар иттереп куллана торган Товар иттереп кулланалар һәм һәм зинага өндиләр. Бөтен тирә-юньдә. Вә лә тәкрабу зина, якын килмәгез, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Якын килмәгез, ди. Чөнки аның сәбәпләре бар. Беренче сәбәбе нәрсә икәнлеге беләсез, ул җәмәгать, күз. Ул күз, гаурәт. Һәм шушыны тормышка ашырыр өчен, бөтен ирләрне аздырыр өчен дин дошманнары бөтен юлларны кулланалар. Хатын-кызны чишендереп, ярым ялангачлаттырып, үтә күренмәле киемнәр кигертеп, Кысып тора торган киемнәр кигертеп, биек табанлы туфлиларны кигертеп, бизәндереп, ясандырып, урамга чыгардылар аларны һәм бөтен дөньяны аздырдылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Мә тәракту мин бәгъди фитнәтән һия адарру галәр риҗали минән ниса. Хатын-кызлардан да, ди, куркынычрак булган фетнәне, куркыныч дигән сүз, карасаң, куркасың дигән сүз түгел, куркынычрак фетнә куркынычы, алдану куркынычы. Пәйгамбәребез әйтә, ирләр өчен хатын-кызлардан да куркынычрак фетнәне калдырмадым, ди. Ягъни хурлыкка төшү, дөньялыкта вакытта хур булу, әдәбеңне, әхлагыңны югалту, гаиләңне какшату, хыянәт, балалар ятим калу, хатыннар тол калу, ирләр ялгыз гомер итү, җәмәгать, бөтен әшәкелек шуннан. Хатын-кызның шушылай тәрбиясез булуыннан. Аллаһ Тәгалә шушыны бер ишеге диде, шушында керә күрмә, ди. Җәмәгать, шуның өчен ирләргә мөрәҗәгать, хатыннарыбыз, хатыннарыбыз. Ни өчен ул күп әйтелә? Бу бик җитди мәсьәлә. Өйдән чыккан вакытларында аларны хиҗапсыз чыгарырга хакыбыз юк. Һәм моны тыңлый торган хатын-кызлар шулай ук белергә тиешләр. Болар инде бу ишеккә керә башлаганнар дигән сүз. Шушы сиратул мөстәкыймнән бармыйча туктаганнар да шушы ишектән кереп киткәннәр, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Бу юлның башында тора торган һәм шушы туры юлга чакыра торган тавыш, ул, ди, Коръән, ди. Ул Аллаһ Тәгаләнең Коръәне. Туры юл, ул ислам. Чакыручы тавыш, шушы юлга керегез дип чакыра торган тавыш, ул Коръән. Ә инде теге ишекләрнең берсенә дә кермә. Ришвәт ишеге, процентлар белән шөгыльләнү ишеге, кредит, ипотека һәм башкалар процент белән эшли торган, ягъни харам, котчыккыч зур харамнар. Ата-ананы рәнҗетү, урлау, ялган сөйләү, гайбәт һәм башкалар ишекләр, җәмәгать, тезелеп киткән юл буенча берсенә дә күз салырга ярамый. Ә менә өстән кермә дип әйтеп, кермә анда. Күз салма, күз сала калсаң, анда кереп китәчәксең, дип әйтеп кычкырып тора торган тавыш, ди. Ул кешенең, ди, һәрбер кешенең йөрәгендәге, ди, вәгазь сөйләүче, ди, вәгазьләүче тавыш, ди. Чөнки кешедә ике әйберне Аллаһы Тәгалә кешенең эченә салган. Аллаһы Тәгалә әйтә, Фәәлһәмәһә фуҗураһа вә тәкъваһа. Шушы нәфесне булдырып, кешенең эчендә нәфес бар, шушы нәфес эчендә ике әйбер сугыша. Берсе, ди, тәкъвалык, Аллаһыдан курку, икенчесе, начарларга, хәрамнарга кызыга торган нәфес, ди. Менә шушының берсе, җәмәгать, чакыра, кер, ди. Шушы ишеккә кер, ди. Икенчесе әйтә, кермә, ди. Һәрбер кешенең эчендә менә шушы аваз бар. Менә шушы җәмәгать аваз әгәр дә югалса, кешенең, ди, борчылмый башласа калебе, ул кешенең инде калебе үлгән булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән, җәмәгать, сорыйбыз, Иһдина сиратал мустәкыйм, дип әйтәбез. Сиратал мустәкыйм, туры юл. Һәм, җәмәгать, менә бу хәдис булды. Бу хәдис. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең аңлаткан хәдисе. Без моннан бик нык гыйбрәт алырга тиешлебез. Дөньялыкта вакытта менә без һәр көнне без барабыз тормыш юлыннан, һәр көнне шушы юлыбызда барган вакытта безне гел алдаучылар, Гел безне фетнә көтеп тора юл кырыйларында. Шуңа күрә сак булырга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә исерткеч турында? Я әйюһәлләзинә аману иннәмәл хамру вәл мәйсиру вәл ансабу вәл әзламу риҗсун мин амәлиш шайтани фәҗтәнибуху ләалләкум туфлихун. Аллаһ Тәгалә Маидә сүрәсендә әйтә, исерткеч турында. Шушы исерткеч турында гына әйтәм. Аллаһ Тәгалә әйтә ахырдан, Фәҗтәнибуху, читләшегез, ди, алардан, ди. Читләшегез бөтенләй, якын килмәгез, аның белән эш итмәгез. Аны алмагыз, бирмәгез, сатмагыз. Ул өстәл өстенә куелган икән, ул өстәл артында утырмагыз, ди. Якын иткән кебек утырмагыз, хөрмәт иткән булырсыз, ди. Аллаһ Тәгалә якын килмәскә куша. Җәмәгать, Иһдина сыратал мустакыйм дигән сүзнең мәгънәсен, безне туры юлга күндер, дип сораган догабызның тәфсирен икенче аятьтән карарга кирәк. Тәфсирне өйрәнер өчен без, тәфсирне өйрәнер өчен, тәфсирен аңлар өчен Коръәннең икенче аятенә мөрәҗәгать итәбез. Икенче аятенә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әгәр якында булса, Коръәнне алып, Әл-Гыймран сүрәсенең 101 нче аятен карарга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман ягътасим биллаһи факад һудия иля сиратин мустаким." Әгәр берәү ди Аллаһ Тәгаләгә ди тотынса, Ул кеше туры юлга күнелде. Ул кеше туры юлга күнелде инде, ди. Аллаһ Тәгаләгә тотынса, ничек, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә тотынуны инде без барыбыз да аңлыйбыз, чамалыйбыз булса кирәк. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә болай тотынып булмый, ләкин бу аятьне тагын икенче аять аңлата, шул ук Әл-Гыймран сүрәсендә 103 нче аять, аяте, Аллаһ Тәгалә әйтә, Вәгътасиму, вәгътасиму, ябышыгыз, ди, Ябышыгыз дигән сүз, җәмәгать, ике кул белән яхшылап чытырдап ябышырга кирәк. Ябышыгыз, ди, бихәблилләһ, Аллаһ Тәгаләнең, ди, арканына, ди, аркан, канат, өстә, өстән төшә бау. Күз алдына китерик, моны галимнәр әйтә, тирән бер чокыр. Тирән бер чокыр, караңгы. Шул вакытта синең яныңа, сиңа аркан төшә, шушы арканга ябышасың да, Аллаһы Тәгалә шушы арканны аннарсың үзе тартып чыгара, сине шушы караңгылыктан, шушы баткаклыктан, шушы куркынычтан тартып чыгара. Хәблуллаһ, Аллаһы Тәгаләнең арканы, ул җәмәгать Коръән. Моны икенче хәдис аңлатып бирә, бөтенләй чәйнәп бирә аңлатып. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Ибне Мәсгуд дән килә бу хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әл-Куръану хаблуллаһил мәмдуд минәс-сәмаи иләл ард. Коръән ди, Коръән Кәрим, изге Коръән, ул Аллаһ Тәгаләнең күктән ди җиргә таба сузылган бавы. Җәмәгать, сөбханаллаһ, нинди күркәм мисал менә бу. Нинди күркәм мисал. Аллаһ Тәгалә күктән иңдерде Коръәнне, Ябышыгыз, ди, шушы Коръәнгә, ди. Коръәннән нинди әмерне ишетсәгез дә, анарга ябышыгыз, буйсыныгыз. Иярегез, ди, шушы аятькә, ди. Минем әмеремә буйсыныгыз, ди. Тыйганнарымнан тыелыгыз, ди. Ягъни менә бу бау. Аллаһ Тәгалә әйтә, Җәмиган, бөтенегез дә, ди, шушы бауга ябышыгыз, ди. Шундый таза, өзелми торган бау, ябышырга гына кирәк, җәмәгать, ябышырга гына. Үрмәләргә кирәкми хәтта, Аллаһы Тәгалә үзе тартып чыгара. Ябышырга кирәк шушы Коръәнгә. Вә лә тәфәрраку һәм аерылышып китмәгез, ди. Төрлегез төрле юлга кереп китмәгез. Аллаһ Тәгаләнең юлы бер. Котыла торган юл бер. Әгәр дә адәм баласы аерылып китте икән, юк, миңа бу ошамый, мин үзем юлын табам, һәр кеше үзенчә бәхетле булырга тиеш дип әйтәләр, үзенчә. Үзе табарга тиешле, беркемгә дә ышанырга тиешле түгел дип. Җәмәгать, юк, Аллаһы Тәгаләнең диненнән башка бернинди дә бәхет юк. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Тәмәссәку бихи, анарга ябышыгыз, ди. Аннары соң әйтә, Тарафуху Биядилләһ. Карагыз, җәмәгать, нинди күркәм иттереп аңлата. Ул бауның, ди, бер очы, ди, Аллаһ Тәгаләдә, ди. Вә тарафуху биәйдикум. Икенче очы, бауның очы, сездә, ди. Менә, җәмәгать, ул Коръән. Ул Коръән. Без аны, җәмәгать, димәк, нәрсә эшләргә тиешлебез? Укырга һәм аны аңларга. Әгәр дә укытабыз икән, җәмәгать, укытабыз икән, укыткан вакытта укучы кешедән Хәзрәтме ул, абыстай дип әйтәбезме инде, укый торган кешедән сорарга кирәк. Нәрсә укыдың син, хәзрәт, безгә аңлатып бир әле, чөнки без бит Аллаһы Тәгаләнең нәрсә әйткәнлеген аңламыйбыз, дип сорарга тиеш. Аңлат! Чөнки син аңлатырга тиеш. Һәм без, җәмәгать, үзебез көн саен укый торган шушы Иһдина сиратал мустакыйм дигән шушы аятьне генә дә инде күпме менә хәзер шуны тыңлап утырабыз. Сиратал мустакыйм. Чөнки шушы туры юлдан аерылсак, Аллаһы Тәгалә бу кешене ул адаштыра аннары соң, теге ишекләргә кереп китә торган булсак. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә иза кыйлә ләһум тәгаләү илә мә әнзәләллаһу илә мә әнзәләллаһ. Әгәр дә син аларга, ди, әйтсәң, ди, ул кешеләргә, ди, әйдәгез, килегез, Аллаһ Тәгаләнең юлына, Аллаһ Тәгалә иңдергән аятьләр белән гамәл кылыйк. Аллаһ кушканча яшик, дип әйткән вакытларында, Сез әйтәсез икән, аларны чакырасыз икән, ди. Алар әйтәләр, ди, Калу, игътибар, җәмәгать. Күпме кеше шулай дип әйтә. Калу, бәл нәттәбигу мә вәҗәднә галәйһи әбәәнә. Ата-бабаларыбызны нинди юлда тапсак, менә без ата-бабаларыбыз артыннан барабыз. Дип әйтәләр, ди. Моны җәмәгать Мәккә мөшрикләре әйткәннәр. Мәккәдә яшәүче, Аллаһыга ышанучы, Кәгъбәтулланың тирәсендә әйләнүче, Аллаһыга ышанучы гарәпләр, Мәккәнең кяферләре, Аллаһ Тәгалә кяферләр дип әйтә аларны. Күрәсез, Аллаһыга ышанган кеше дә кяфер була. Әгәр дә алар Аллаһ Тәгаләнең китабына ышанмасалар, пигамбәренә ышанмасалар, мәсәлән. Алар әйттеләр, юк, безнең ата-бабаларыбыз менә шушындый диндә иде, без шушы диннән чыкмыйбыз. Җәмәгать, бу алар әйтә торган сүз генә түгел, алар әйткән дә инде беткән түгел. Җәмәгать, бүгенгесе көндә дә әйтәләр, юк, менә безнең ата-бабаларыбыз шулай яшәгән, шушы юлдан чыкмыйбыз инде. Дип әйтәләр җәмәгать. Бу дөрес түгел. Бу туры юлдан адашып китте хәзер. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Әвәләү кана абаухум ла я'ламуна шәйән ва ла яһтадун." Аларның ди ата-бабалары ди бер нәрсә дә белми торган булсалар да, туры юлда, һидаять юлында булмаган булса да, алар артыннан иярерләрмени ди. Менә җәмәгать бер көнне карап торам интернеттан берсе менә мин бала вакытта ди әби ди әби бу татар кешесе әби минем әби Пасхада менә күрше авылда ди чувашлар бар иде ди алар христиан динендә бит инде Пасхада миңа ди йомырка буята иде ди алар йомырка бәйрәме дип әйтәләр бит инде Җәмәгать, кайбер татарлар моны аермый нитми, шушы бәйрәмне дә бәйрәм итеп, хәтта аларны да бәйрәмнәре белән котлыйлар. Ягъни, әби се өйрәткән, улым, менә чык, аны капкадан алар кергән вакытларында аларга чыгып бир, менә бу вакытта теләкләр кабул була, менә ничек иттереп, менә син аны эшләсәң, менә шушылай иттереп, аннары соң синең елың да уңышлы булачак дип әйтеп өйрәтте, ди. Җәмәгать бу кем? Бу мөселман булган әби бит инде. Иһдина сиратал мустаким дип бәлки күп кеше укый торгандыр. Ләкин сиратул мустакимне җәмәгать аңларга кирәк нәрсә икәнлеген. Ул Коръән һәм сөннәт. Ул Коръән һәм Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте. Шуңа күрә адашып китәргә бик җиңел, чөнки Аллаһ Тәгалә әле безгә иһдина сиратал мустаким дип кенә түгел, болай сорарга куша, Раббәнә ла тузиг ла тузиг кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә ва һәб лана мин ләдүнкә рахмәтән иннәкә әнтәл ваһһаб. Әл-Гыймран сүрәсенең башында бу аять, бу дога Аллаһ Тәгалә сорарга куша. Әй Раббым, безнең калебләребезне адаштырып, безне тайпылдырып җибәрә күрмә, калебләребезне адаштыра күрмә, бәгъдә из һәдәйтәнә, үзең безне туры юлга күндергәннән соң, безне адаштыра күрмә, дип сорарга куша. Шуның өчен, җәмәгать, без намазның һәрбер рәкәгатендә сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, ничек иттереп туры юлда булырга икәнлеген аңлаганнан соң, шушы юлдан адашып, адаштырып җибәрмәбез безне дип, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Бу, җәмәгать, безнең бурычыбыз һәм без моны белергә тиешлебез. Сираталлә нинди юл? Нинди юл? Аллаһ Тәгалә әйтә, Сираталләзинә ән'амтә галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Әй Раббым, безне шушындый юлга күндер, туры юлга. Ул туры юлда булган кешеләргә шушы туры юлны син Үзеңнең рәхмәтең белән бүләк итеп, нигъмәт иттереп бирдең. Нигъмәт иттереп бирдең син шушындый кешеләргә, ди, ул туры юлны. Теләсә кемгә Аллаһ Тәгалә ул юлга керергә насыйп итми икән, без шуны, шуны аңларга тиешлебез. Чөнки әгәр дә кеше, әгәр дә Коръән белән гамәл кылудан баш тарта икән, ул кеше туры юлдан чыгып китте. Менә Бакара сүрәсенең башында Аллаһ Тәгалә Әлиф ләм мим Зәликәл китабу ла райба фи худәл лил муттакин ди. Худәл лил муттакин. Бу китап ди. Китап ди. Һүдә. Шуның өчен иһдинә дип сораган вакытта Коръән юлына көндер дип сорыйбыз. Коръән юлы һәм пәйгамбәребезнең сөннәте. Син, ди, шушы кешеләрне, ди, үзеңнең рәхмәтең белән нигъмәт иттереп аларга, ди, бирдең шушы юлны, ди. Ничек иттереп? Гайрил мәгъдуби галәйһим. Аларга ачуланмаганың хәлдә. Һәм алар адашмаган Синең ачуыңны китермәгән кешеләрнең юлына безне күндер, дип әйтеп сорыйбыз Аллаһы Тәгаләдән. Димәк, әгәр дә туры юлда булмасак, Аллаһы Тәгалә безгә ачулана. Һәм шулай ук Аллаһы Тәгалә безне адаштырырга мөмкин. Чөнки бу җәмәгать безнең күз алдыбызда. Чакырасың да, бу бит харам, дөньясы шундый. Хәзер тормыш алай бармый. Хәзер заманасы андый түгел. Хәзер алай яшәп булмый. Үзе мөселман. Ягъни бу үзе теләп, туры юлдан үзе теләп адаша торган кеше. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәсен туры юлга сала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Менә күпме тырышты үзенең абзыйсы, бик әйбәт кеше булган, шундый яхшы кеше булган абзыйсы, дядя Әбу Талибны туры юлга салырга күпме тырышты, ләкин булдыра алмады. Һидаять Аллаһ Тәгалә кулында. Ә менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм абзыйсы һәм хатыны Хәдичә радыяллаһу ганһә үлгән елны Ислам диненә өндәргә дип әйтеп, шушы туры юлга чакырырга Таиф шәһәренә китте. Таиф Шәһәр халкы аны ташлар белән бәреп кудылар. Тилеләргә әйттеләр, балаларга әйттеләр, ташлар белән бәреп куыгыз әле шуны дип. Кудылар. Тәненә ташлар тиеп, җәмәгать, пигамбәребез, сөекле пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең тәненнән каннар акты, хәтта башмагына каннар агып төште, җәмәгать. Шәһәр читендәге бер бакча янына килеп ауды пигамбәребез. Шушы вакытта бакчаның хуҗалары, шулай ук кяферләр, мушрикләр, хезмәтчеләрен чакырып җибәрделәр, Бар әле, менә шушы виноградны анарга илтеп бир әле әзрәк. Кызганганнар инде булса кирәк, Гаддәс исемле христиан егетенә виноград тәлгәше биреп, савытка салып илтергә кушканнар. Илтә Гаддәс. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кулын суза бисмилләһ дип. Теге Гаддәс әйтә, Бу нинди сүз? Нинди сүз әйттегез ди, сез ди. Мондагы, ди, гарәпләр болай әйтмиләр бит, ди. Ул әйтә, мин Аллаһ исеме белән дип әйттем, ди. Мин, ди, Аллаһының илчесе, ди. Син соң каян үзең? Мин, ди, Нәйнәвә дигән шәһәрдән, ди. Ничек Нәйнәвә дигән шәһәрдән? Бу шәһәрдән бит, ди, Юныс пигамбәрнең шәһәре бит ул, ди. Һәм теге христиан егете Үзләренең китапларыннан гына ишетеп белә торган шушы пигамбәрнең исемен пигамбәребезнең авызыннан ишеткәннән соң, Син Юнысның, ди, кем икәнлеген каян беләсең? дип сораган пигамбәребездән. Ул бит минем кардәшем, ди, ул пигамбәр, мин дә пигамбәр, ди. Шуннан соң Гаддәс пигамбәребезнең аягына егылып, аякларын, кулларын, башларын үбә башлый. Һәм тегендә бакча хуҗалары карап торалар. Һәм әйтәләр, Синең хезмәтчеңне бозды Мөхәммәд! Менә кемнең Аллаһы Тәгалә күңеленә салды, менә кемне Аллаһы Тәгалә туры юлга кертте, туры юлга кертте. Иман китерде. Шушы христиан егете иман китерде. Кайтты да, теге бакча хуҗалары әйттеләр, Син динеңне алмаштырдың, синең динең аныкыннан яхшырак, нишләп динеңне боздың? Дип сорагач, бу егет әйтә, Минем, ди, динем, ди, аныкыннан яхшырак түгел, ди. Аның дине минекеннән яхшырак, ди. Мин, ди, аның авызыннан, пигамбәрләрнең авызыннан гына ишетә торган сүзне ишеттем, ди. Һәм ул җәмәгать иман китерә. Менә кая насыйп булган пигамбәребезгә иман китерергә тиешле булган кеше, менә шушы Таиф шәһәре янындагы менә шушы бакчада хезмәт итә торган хезмәтче егет. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга салырга үзе белә. Шуның өчен без бит инде мөэмин мөселманнар. Мин моны сезгә, мин үзем һәм сез мөэмин мөселманнар булганга күрә, безгә җәмәгать менә шушы туры юлдан барган вакытта кырыйдагы ишекләргә карамыйча туры барырга кирәк. Сираттан барып, туры юлдан барып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешкәнчегә хәтле. Ә менә бу әнгамтә галәйһим дип укый торган, син шушы юлны нигъмәт иттереп бирдең дип әйтәбез бит. Нигъмәт иттереп бирдең ди. Дип әйтәбез Аллаһ Тәгаләдән. Моның да тәфсире бар. Кемнәргә Аллаһ Тәгалә шушы туры юлны бүләк итеп бирә? Менә бу инде, җәмәгать, Ниса сүрәсендә 69 нчы аятен яхшылап исебездә калдырыйк. Бу Фатиха сүрәсенең шушы ахыргы аяты, Сиратал-ләзинә ән'амтә галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим, син аларга ачуланмадың, ди, вәләд-даллин, һәм алар адашмадылар, ди. Һәм менә син шушыларга туры юлны бирдең, ди. Ә кемнәргә Аллаһ Тәгалә ачуланды? Яһүдләргә ачуланды. Яһүд. Чөнки яһүдләр Муса пигамбәр алып килгән китапны карадылар да, укыдылар. Безгә ошамый дип әйттеләр. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны нәрсә белән чагыштырды? Мәсәлүл-ләзинә һуммилут-тәүрата сумма ләм яхмилуһа кәмәсәлил химари яхмилу әсфара. Тәүратны укып караганнан соң Тәүрат белән гамәл кылмаган кешеләрнең мисалы ди, Китап күтәргән ишәк сыман, ди. Аллаһ Тәгалә аларга ачуланды, шушы Тәүрат белән гамәл кылмаганнары өчен. Әгәр дә без Коръән белән гамәл кылмасак, Аллаһ Тәгалә безгә ачуланачак. Әгәр Аллаһ кушканнарны үтәмәсәк. Шуның өчен, җәмәгать, намазда үзебез сорыйбыз, үзебез Аллаһ Тәгаләнең ачуларын китерә торган эшне эшләсәк, без, җәмәгать, үзебезгә үзебез каршы килгән булабыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ниса сүрәсе, Вә мән ютыйгиллаһә вәр-расулә, Әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә итагать итсә, Аллаһ Тәгаләгә буйсынса, вәр-расулә, һәм аның пәйгамбәренә итагать итсә, фәуләикә, Күрәсез, туры юл, ул Аллаһка итагать итү һәм пәйгамбәргә буйсыну. Фәуләикә мәгалләзинә ән'амәллаһу аләйһим. Менә аларга, ди, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте булган, ди, нигъмәт насыйп булды, ди, Аллаһ Тәгалә аларга нигъмәтен бирде, ди. Мәгалләзинә ән'амә Аллаһу галәйһим. Алар, ди, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтенә ия булган кешеләр белән булырлар, ди. Кемнәр алар? Минән-нәбиййинә, алар пигамбәрләр белән булырлар. Аллаһ Тәгаләгә иң якын кешеләр алар пигамбәрләр. Минән-нәбиййинә вә-сиддыйкыйнә, сиддыйклар белән, тугрылыклы кешеләр белән. Сүзләрендә дә туры, гамәл кылган вакытта да туры. Кайбер кешеләр, җәмәгать, сөйлиләр туры, дөрес, ләкин дөрес гамәл кылмыйлар. Болай булырга ярамый. Дөресен сөйләргә һәм шушыны расларга гамәлең белән. Менә бу була сиддыйк. Гамәлең белән расларга кирәк. Вассиддыйкин. Бу кеше шушы туры сүзлеләр белән булыр, ди. Тугрылар белән булыр. Вәш-шуһәдәи. Вәш-шуһәдә. Шаһитлар белән булыр, ди шушы кеше. Вассалихинә, һәм изге бәндәләр белән булыр шушы бәндә. Вә хәсүнә уләикә рафика, нинди яхшы иптәшләр алар, ди, бер-берләренә, ди. Менә бу җәмәгать Фатиха сүрәсендә Сыраталләзинә ән'амтә галәйһим дип укыган вакытларыбызда, Раббым, Үзең бүләк иткән, Үзең нигъмәт иттереп биргән Кешеләрнең юлына күндер безне дип сораган вакытта шушы аятькә карарга тиешлебез. Димәк, без пигамбәрләр белән, тугры кешеләр белән, яхшы, җиренә җиткереп динне тотучылар белән бергә булырга теләсәк һәм шаһитлар белән бергә булырга теләсәк, ягъни шаһит бик зур дәрәҗә, Аллаһ Тәгалә каршында җәннәткә турыдан-туры керә торганнар. Вассалихина һәм изгеләр, изгеләр дигәч, ниндидер бер су өстеннән җәяү йөри торган яки һавадан оча торган кешеләр дип уйларга ярамый изге кешеләрне. Изге гамәлләрне кыла торган, Аллаһ кушканча һәм пәйгамбәребез өйрәткәнчә изге гамәл кыла торган кешеләр, алар җәмәгать изгеләр була. Изге бәндәләр була. Вә хәсүнә уләикә рафика. Һәм менә алар, ди, бер-берләренә нинди яхшы иптәшләр, дип Аллаһ Тәгалә хәбәр итә. Бу аятьнең башына яңадан кире әйләнеп кайтабыз. Бу аятьнең башына. Әгәр дә менә шушы Фатиха сүрәсендә укый торган догаларыбыз тормышка ашсын дисәк, безгә, димәк, Аллаһ Тәгаләгә итагать итәргә, Аллаһы Тәгаләгә итагать итәргә, нәфесебезне буйсындырырга, чөнки без әгәр дә нәфесебезне күбрәк яратып, Аллаһы Тәгаләнең сүзен үтәргә үзебездә көч тапмыйбыз икән, Аллаһы Тәгаләнең әмерен үтәргә үзебездә көч тапмасак, ул вакытта без үзебезне күбрәк яратабыз була. Әгәр дә син үзеңнең нәфесеңне, мин-минлегеңне Җиңеп, корбан итеп, корбан итеп, Аллаһ Тәгаләгә итагать итәсең икән, буйсынасың икән, Аның пигамбәренә итагать итәсең икән, ул вакытта Аллаһы Тәгалә сине пигамбәрләр белән, сыддыйклар белән, тугры, тугрылыклы кешеләр белән, шаһитлар белән һәм изгеләр белән бергә җыячак. Һәм менә шушының өчен, җәмәгать, без ахырдан әйтәбез, Әмин дип әйтәбез. Әй Раббым, кабул ит. Безне кылган догаларыбызны кабул ит дип әйтәбез. Шуның өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте, Фатиха сүрәсе белән, Мин намазны бәндәм белән үзем арасында икегә бүлдем. Яртысы миңа, яртысы минем бәндәмә, ди. Яртысында без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, икенче яртысында дога кылабыз, ансы безгә. Әгәр дә инде без үзебезнең кылган догабыз белән бер рәттән, аннары соң шушыны, җәмәгать, тормышка ашырырга тырышабыз икән, кәсебенә керешәбез, сәбәбенә керешәбез икән, Аллаһы Тәгалә ул бәндәләргә ярдәм итәчәк туры юлга керергә. Ләкин кайберәүләр Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен ишеткәннән соң, алар әйтәләр, Юк, без алай эшләмибез. Алай эшләмәсәң дә дөрес була. Күңелең изгелектә булсын, дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәкәйфә идә асабәтһум мусыйбәтун бима кәсәбәт әйдиһим, ди. Менә шушы кешеләр турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Монафиклар, икейөзле бәндәләр. Аларны чакырасың, Аллаһ кушканча яшәгез дип әйткәннән соң, алар әйтәләр, Ясуддуна анка судуда, синең яныңнан китәләр, ди. Юк, юк, алай түгел, алай, алай эшләмибез дип әйтеп. Аннары соң, ди, Фәкәйфә иза асабәтһум мусыйбәтун бима каддәмәт әйдиһим, үз куллары белән, ди, Эшләгән гөнаһлары аркасында аларга бәла-каза килә башласа, ди, аннары дөньяда вакытта, аннары синең яныңа киләләр, ди, суммә җәүкә, синең яныңа киләләр дә, ди, әйтәләр, ди, яхлифуна биллаһи ин арадна илля ихсана ва тәүфика. Аллаһ белән ант итеп әйтәләр, ди, без бит яхшылык кына теләгән идек. Безнең күңелебез изгелектә иде бит. Яхшылык кына эшләргә теләгән идек. Ничек җәмәгать яхшылык эшли ала соң Аллаһыга каршы килеп? Аллаһ Тәгаләгә каршы килеп берничек тә яхшылык эшләп булмый, җәмәгать. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы Фатиха сүрәсен укып, Фатиха сүрәсе белән гамәл кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, әшһәдү ән лә иләһә илля әнт, нәстәгъфирука вә нәтүбү иләйк.